Сәлам дуслар, эфирда иң яшьләрчә, иң моңлы тапшыруы яшьлек тавышы. Барыгыз да җыелып беткән икән, димәк башларга вакыт. Ишеткән булсагыз, берничә айлык машина алып җибәрдем. Шуңа күрә резидентлар белән нәкъ әлеге темага сөйләшергә булдым. Алар ниндидер транспорт ярата икән? Хәзер белербез. Башлыйк. Хит парадыбызда аз тавыш җыйган резидентыбыз белән саубуллашабыз. Җырны тапшыру кысасында соңгы тапкыр тыңлабызык. Сиңа җаным, соңгы хатны елый әрнеп язам. Сине шашып, сөюләрем булды микән минем хата. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Яшьлек тавышында яңа катнашучы. Бергәләп каршы алыйк. Җырны ошатсагыз, 13-20 номерына тавышлар юлланы калмагыз. Şehirde bulunda ak çiçekler yılmaya, emin senin karşında, emin senin kulunda, emin senin karşında, emin senin kulunda. Нәрсе булыр әйт бәгърем, тагын бер кат очрашсак, тагын бер кат очрашып, бер-береңә күз салсак, тагын бер кат очрашып, бер-береңә күз салсак. Нигә һаман бик ерак, ике йөрәк арасы, бер-береңнән аерылмай, безгә бит бергә буласы. Бер-береңнән аерылмай, безгә бит бергә буласы. Җәйге иртә болында ак чәчәкләр елмая, ә мин синең каршыңда, ә мин синең кулыңда, ә мин синең каршыңда, бергә булыйк бергә, ә мин синең каршыңда, бергә булыйк бергә. Мин синең каршыңда, бергә булыйк бергә. Беркем өчен дә яңалык түгел, иң беренче транспорт чарасы ул ат. Җирдә сукалаганнар, ерак юлларга да чыкканнар. Аннан соң велосипед барлыкка килә, соңрак поезд, машина, самолетлар, тиздән оча торган машиналар барлыкка килер инде, Ярый, киләчәк турында сезне калдырып торыйк. Киләсе резидентыбызга күчик.
ömür suday yaşığa To'xtab turmay birday to'pina Hiç uzmasın bir zayallarga Matur ötsen idi tik şulgına Hiç uzmasın bir zayallarga Matur ötsen idi tik şulgına Ömür ütme, ömür ütme Aşığı bular bizden sin gitme To'xtab yağıt sabır tazına Kuptu bilirsin bulayda kısqa Ömür ütme, ömür ütme Aşığı bular bizden sin gitme To'xtab yağıt sabır tazına Kuptu bilirsin bulayda kısqa Bir tapqır seni Xuday bergen Tik bergene bizge Bula gitken Yaşi bilib yaşik dünyalarda Kızıkmışa altın baylıklarga Yaşi bilib yaşik dünyalarda Kızıkmışa altın baylıklarga Ömür ütme, ömür ütme Aşığı bular bizden sin gitme To'xtab yağıt sabır tazına Kuptu bilirsin bulayda kısqa Tutup bulmay iken seni Uzıp kitip bulmay bilem indi Tik şulayda biraz akırın atla Şapma ömür şapma sin aşıkma Tik şulayda biraz akırın atla Şapma ömür şapma sin aşıkma Ömür ütme, ömür ütme Aşığı bular bizden sin gitme To'xtab yağıt sabır tazına Kuptu bilirsin bulayda kısqa Ömür ütme, ömür ütme Aşığı bular bizden sin gitme To'xtab yağıt sabır tazına Kuptu bilirsin bulayda kısqa To'xtab yağıt sabır tazına Kuptu bilirsin bulayda kısqa Kuptu bilirsin bulayda kısqa Резида Бүләкова фикеренчә, кайсы гына транспорт төре белән кулланмасаң, кеше сак булырга тиеш. Алдыгызны, артыгызны карап, яхшылап йөрергә киңәш итә ул сезгә. Ә мин сезгә аның өчен тавышлар юлларга киңәш итәм.
Аяз Габитов җәйне сагынып көтеп ала икән. Чөнки егет велосипедта йөрергә, парк һәм урманнарга барырга ярата. Сезнең карьерга, Аккош күленә, Казан паркларында велосипедта барганыгыз бармы? Юктыр шул. Ә менә Аяз белән Айнур әтиләре белән бик күп урыннарда булганнар. Сезне дә сәламәт яшәү рәвешенә чакыралар. Кечкенә чактан малайларның күбесе очучы булырга хыяллана. Яныр йылдыз дип җырлаучы Альфред та шулар рәтендәдер мөгаен. Җырчы өчен 13-20 номерына тавышлар юламый калмагыз. Әйтәле миңа, кайда әле син, һәм кайда йөрәмсең мин? Кайчан безнең күзләр очрашыр, ике йөрәк бер-берсен табыр. Миңа кирәк синең җылы кулың, һәрчак синең янымда булуың. Миңа кирәкми читкә эше, син минем чынга ошмаган төшем. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Тик
Yıldızlar arasında izleymin seni. Sen de şulay izle meni. Yürekten ışlanmay seni tapmasam. Eğer men seni gör almasam, ko'rsatirsin menga yo'lingni. Yine suzarsın qo'lingni. Men senga indashirman. Sen meniki deyarman. Ko'kda bizning uchun yonar yulduzlar. Birga kesishir yo'llar. Sezarmishi o'tar yillar. Bu bari tek boshimdagi o'ylar. Ko'kda bizning uchun yonar yulduzlar. Birga kesishir yo'llar. Sezarmishi o'tar yillar. Bu bari tek boshimdagi o'ylar. Tek boshimdagi o'ylar. Yürek tiber senin üçün Bolar idin menem күшім Қаршық енішімде болсаң Індеш меңа жылымны тыйсаң. Фәннур Зарипов кішкенә чакта гел күккә карап самолетлар күзәтә торган булган. Минем хыялым да бар самолетта очарга. Ала бер сау тиздән шынга ашачак дип уртаклашты җырчы. Молодец, Фәннур, хыялыңны тормышка ашыр. Алло, Альбина, син меней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Миннең Али кызы бар бит. Саңаны көптән кайткан юк бит инде кайтырын да калдырын ул хәзер. Менә кайта юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. İyileşsin selamlarım Sina süygen yarıma Bulmağınğa yanımda Güne sine sağına Dünyada sin bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam dip qabatılı Günelim yazgatlı Dünyada sin bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam dip qabatılı Günelim yazgatlı Quyosh chiqmay, tong otmay, ko'may seni yaratmay, ko'nglimni g'azablay, suyusizing uzoqlay. Dunyoda sen bo'lg'anға xiyollarimi qanatlay, yaratam deb qabatlay, ko'nglim yazg'atlay. Dunyoda sen bo'lg'anға xiyollarimi qanatlay, yaratam deb qabatlay, ko'nglim yazg'atlay. Bildirişi hislerini Işkın uşak kabıza Alıp gidip yazıma Dörür idim nazıma Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam dip qabatlay Ko'nglim yazgatlı Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatılı
Ныгыт салды язмыш җыры өчен 13-20 номерны 100 кодын юларга онытмагыз. Айрат Камалов сезгә бик рәхмәтле булыр. Аның җырын тыңлыйбыз. Әрнү булмас хызыр дөньям, яшәр өчен биргән түзем. Бәхет юрап күзне буап, ныгыт салды язмыш үзе. Артык янмый сүнмәйгәнем, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok alem, yuğalettingem. Рәхмәт язмыш ушы кеше, минем бәхет кайдан белдең. Аяз күккә карый күзләр, җылы uşак ягып бирдең. Артык янмый сүнмәйгәнә, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok yuğalettingem. Безнең бәхетләйсән төсле, ява безгә күктән көлеп. Илем бу яу язмыш үзем, ак бәхеткә куйды төреп. Артык янмый сүнмәйгәнә, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok yuğalettingem. Артык янмый сүнмәйгәнем, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok yuğalettingem. Әлем yuğalettingem. Дуслар, исегезгә төшерәм, яраткан җырчыларыгыз өчен TMTV-ның рәсми сайтында тавышлар юллап була. Шулай ук тавышлар 13-20 номерына башкаручының коды белән дә кабул ителә. Кем беренче буласын, сез генә хәл итәсез. Тавышлар юллагыз. Хит парадыбызның 3-нче урынын алыйк җырчыбыз. Карыйбыз!
ýakda idek biz. 70 şakrym jirden kildik biz. Aqalı faqnyň tağılgan şağı. Aqal faqnyň tağılgan şağı. Tuğanlarnyň sağıngan şağı. 70 şakrym ýakyn jir tüger. Bir kureşer işin kildik biz. Aqal faqnyň tağılgan şağı. Aqal faqnyň tağılgan şağı. Tuğanlarnyň sağıngan şağı. Oremburdan mamyk şel aldım. Altın tenke birdim jelleni. Aqal faqymy düşürdim koldan. Aqal faqymy düşürdim koldan. Bizning do'st ishi bilan il to'lgan. Altın tenke bik surmal tügen. Bir kureşi uzi elleni. Aqal faqnyň tağılgan şağı. Aqal faqnyň tağılgan şağı. Tuğanlarnyň sağıngan şağı. Aqal faqnyň tağılgan şağı. Tuğanlarnyň sağıngan şağı. Tuğanlarnyň sağıngan şağı. Алсу Камил Наргилмановларга да килеп җиттек. Син минем бәхетем җырлаучылар өчен 10-20 номерына 100 кодын юларга кирәк. Әлегә сезне аларга бирәм. Сезнең тавышлар ярдәмендә 2нче урынга күтәрелгән резидент. Yılmayıvın kursam kukete tugel min yanımda tıyam yaşını. Aşkını bulup verdin köngülüme, şatılık istep minim ömürge. Yazsın iyiden azlarını tıyıp, bäxettemin tıyıp ömürge. Aşkını bulup verdin köngülüme, şatılık istep minim ömürge. Yazsın iyiden azlarını tıyıp, bäxettemin tıyıp ömürge.
Bir sirpilip qaraularың jite, Yüreğimde utlar qabına. Hislerimden bir ayırma deyip Gözlerine qarab tabınam Aşkını bulup verdin көңіліме, Şatılık istep benim ömürge. Yassını iydi nazlarını tıyıp, Bәхітті мені тыю ömürge. Aşkını bulup verdin көңіліме, Şatılık istep benim ömürge. Yassını iydi nazlarını tıyıp, Bәхітті meni tıyu ömürge. Бәхітімді сенде таптым жаным, Бергенім сен менім алтыным. Мәңгі шулай хисләре суынымасыны, Бұл бәхітім сүнемәс ялықыным. Ышқыны болып бердің көңіліме, Шатылық істеп менім ғұмырға. Яссыны иді назларыны тыйып, Бәхітті мені тыю ғұмырға. Ышқыны болып кірдің көңіліме, Шатылық істеп менім ғұмырға. Яссыны иді назларыны тыйып, Бәхітті мені тыю ғұмырға. Ышқыны болып кірдің көңіліме, Шатылық істеп менім ғұмырға. Яссыны иді назларыны тыйып, Бәхітті мені тыю ғұмырға. Бәхітті мені тыю ғұмырға. Гүзәл Махмутова минем кебек үк машиналар ярата икән. Үзең йөртә белсәң бигрәк яхшы, кешегә ялынып торасы юк. Кая кирәк, шунда барасың дижерче. Гүзәл башка транспортларда йөри, ләкин иң уңайлысы дип машинаны атый. Яшьлек тавышының абсолют лидеры. Каршы алыгыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, Моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Хөрмәтле Рита, сезне чын күңелемнән туган көнегез белән котлыйм. Һәм әлеге җырны сезгә бүләк итәм. Һәр ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
турда тили изге матур телеклер Кабул булсын шынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә Барыгызга да имин хәерле юллар теләп, мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.